30 мартта узган җыелышта район буенча оештырылачак язгы санитар-экологик 2 айлык турында сөйләштеләр. Киңәшмәне башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галиев алып барды. Зәйне чистарту һәм төзекләндерүне максат итеп куйган әлеге чара 1 апрельдән 31 майга кадәр дәвам итәчәк. Бердәм санитар көннәр билгеләнгән. Һәр оешма предприятие учреждениеләргә үзләренә беркетелгән биләмәләрне җыештыру бурычы куелды. Прошу всех руководителей организовать работу на прилегающих закрепленных территориях с привлечением необходимого количества людей и транспорта. Напоминаю о необходимости закрепления ответственных за предоставление информации об участии в санитарных днях в исполнительный комитет. Прошу ответственно отнестись к данному вопросу, так как своевременное предоставление отчетности влияет на общий рейтинг муниципальных районов республики. Эшне нәтиҗәле оештыру өчен башкарма комитет тарафыннан чаралар планы барланды. Гадәттә бу эш урамдагы кар өемнәрен кузгату һәм таратудан башлана. Аннан соң чират кыш буе кар астында качып яткан чүп-чарга җитә. 2 айлык кысаларында урамнар, ишегалды биләмәләре, парк-скверлар, юл кырыйлары, гараж һәм бакча ширкәтләре җыештырылачак. Тиешсез урыннарда барлыкка килгән чүп-чарлар юк ителәчәк. Һәр чәршәмбе һәм җомга санитар көн буларак кабул ителде. Гомум шәһәр шимбә әмәсе 23 апрельгә билгеләнде. Адилә Борханова, Ангелина Санникова, Зей хәбәрләре.